саламатсыз. Эфирде яңалыклар вакыты, студияда Алина Хасаншина. Республиканың Дәүләт Советы рәисе Әлмәттә. Я благодарю вас за то, что вы ее память для будущих поколений молодых альметьевцев передаете через эту памятную книгу. Калабызда да интернационалист сугышчыларны искә алдылар. Мы говорим слова благодарности организациям воинов-афганцев за ту работу, которую вы проводите. Озын гомер сүре нәрсәдә? От всей души вас поздравляю с прекрасным юбилеем, самым красивым. Бу һәм башка яңалыклар турында мин һәм яңалыклар вакыты иҗат төркеме сөйләячәкбез. Бүген әлбәттә эш визиты белән Татарстан Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин булып китте. Ул Урсалда төзелеп кулланышка тапшырылган балалар бакчасын ачу тантанасында катнашты. Әлеге бакча 140 урынга исәпләнгән. Биредә яшь ярымнан башлап балалар тәрбияләнә алачак. Мәктәпкәчә белем бирү учреждениесендә сөйләм хилафлыклары булган балаларга профессиональ ярдәм күрсәтеләчәк. Фәрит Мөхәммәтшин мондый учреждениеләрнең кирәклегенә басым ясады. Әлмәт җитәкчелеген нәкъ менә беренчеләрдән булып, күп балалы гаиләләргә бирелгән җир кишәрлекләре урнашкан микрорайонда мондый уңайлыклар булдырганы өчен мактады. Биредә барысы да заман таләпләренә туры китерелгән. Йокы бүлмәсеннән юыну бүлмәсенә чыгу юлларына кадәр уйлап эшләнелгән. Беренче катта тулысынча җылытылган идәннәр булуы да куандыра. Әлбәттә инде бүлмәләр якты, киң, заманча җиһазлар белән тулыландырылган. Бакча мөдире сүзләренчә, биредә инде төркемнәр формалашкан. Шулай ук Урсалда яшәүче гаиләләр үз балаларын башка бакчалардан бирегә күчерергә теләк белдерә ди. Шуннан соң Дәүләт Совет рәисе Әлмәт иҗтимагый үзәгенә юнәлде. Биредә ул шәһәр һәм район советы депутатларының киңәйтелгән сессиясе утырышында катнашты. Рәдифә Нугманова дәвам итә. Утырыш башланыр алдыннан Фәрит Мөхәммәтшинга единственная китабын тәкъдим иттеләр. Ул исеме нефть башкаласы тарихына мәңгегә алтын хәрефләр белән язылган легендар хатын-кыз Галина Максимовна Грицишинага багышланган. Хезмәт ветераны республиканың атказанган нефтьчесе, шәһәребезнең һәм районыбызның мактаулы гражданины Галина Максимовна тормышы нефть тармагы белән тыгыз бәйләнгән. 80нче елларда ул Әлмәт халык депутатлары советы башкарма комитетын җитәкли. Республикада мондый вазифаны алган беренче хатын-кыз була. Китап авторы Әлфия Ярмиева аны булдыруда Галина Максимовнаның ахирәтләре Әлмәт шәһәре Хатын-кызлар советы Татарстан нефтьчеләре зур өлеш керткән. Фәрит Хайруллович үз хатирәләре белән уртаклашты, хезмәттәшенең истәлеген мәңгеләштергән әлмәтләргә рәхмәт белдерде. Троллейбусные линии, все остальные дела, которые здесь делались, не без участия исполкома и первых секретарей тех лет. И Алексей Евгеньевич Борисов, и Амар Бодригевич Багаудинов, которые работали здесь, это все соратники Галины Максимовны Грицишиной. Я благодарю вас за то, что вы ее память для будущих поколений молодых альметьевцев передаете через эту памятную книгу. Соңыннан сессия утырышында 2021 елда Әлмәт районы үсешенә йомгак ясалды. Иң мөһим мизгелләрен без тапшыруыбызның алдагы чыгарылышларында күрсәтәчәкбез. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Россиядә бүген интернационалист сугышчыларны искә алалар. Бу көн 1989 елда Совет гаскәрләрен Әфганстаннан чыгару уңаеннан тарихка кереп кала һәм 2010 елдан башлап рәсми төстә истәлекле даталар календарена кертелә. Бу көнне ел сайын Әфганда булган Әлмәт егетләре хәтер мәйданына җыела. Алар бу гадәткә быел да туры калдылар. Тарих битләрендә аңлатуы мөмкин булмаган сугыш һәм бәрелешләр бихисап. Шуларның берсе Афган сугышы. Советлар Союзы Югары Советы карары белән 1979 елдан ил эчендә барган конфликтны хәл итәргә безнең хәрби гаскәрләр кертелә. 10 ел дәвамында безнең илнең 14427 ир-егете башларын сала анда. Бу соннарда төрле кизү нәтиҗәсендә шулай яраларыннан төзәлмәй һәлак булучылар да бар. Моннан тыш 417 кеше хәбәрсез югалучылар исемлегендә кала. Калабызның хәтер мәйданында бүген аларның барысын да искә алдылар. Мы говорим слова благодарности матерям, воспитавших истинных героев своей отчизны. Мы говорим слова благодарности всем воинам за тот подвиг, который вы совершили ради всех нас. Мы говорим слова благодарности организациям воинов-афганцев за ту работу, которую вы проводите, за то, что не забываете своих ребят, за то, что ведете их по жизни и за то, что оказываете всяческую помощь.
Бүген районыбызда Афган сугышында катнашкан 454 кеше яши. Араларында 26-сы офицерлар, аларның 10-сы орденнар һәм медальләр белән бүләкләнгән. 80-е хәрби бурычларын үтәгәндә күрсәткән батырлыклары өчен бүләкләнгән әлмәтлеләр. Әлмәт районының 13 егете хәрби бурычларын үтәгәндә һәлак була. Менә аларның исемнәре: Евгений Рыжиков, Владимир Хрусталев, Вячеслав Лагунов, Евгений Демидов, Рамиль Галиев, Хафиз Гимазетдинов, Минсалих Искандаров, Рустам Гамалдинов, Валерий Смолькин, Насых Каримов, Олег Машгин, Игорь Горшков, Альберт Хоснуллин. Пройдя многие годы через профессию служения Отечеству, ты начинаешь осознавать и задумываться, а не зря ли были эти жертвы? И отвечая на этот вопрос, нет, не зря. Отдавая свои жизни, все 15 и более солдат и офицеров, они сохранили жизни тех молодых ребят, которые стали участниками последующих локальных войн и конфликтов. Хәтер мәйданында җыелган хәрбиләр Афган сугышын күргән ир-егетләр аларның якыннары бүген үз хезмәттәшләрен искә алды. Чарага килгән кадетчылар, мәктәп укучылары белән бергәләп алар интернационалист сугышы һәйкәленә чәчәкләр салды. Рәдифа Нугманова, Милена Валиева, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Үлгәннәрнең каберен, исәннәрнең кадерен бил дигәннәр. Өлкәннәребезнең гомер юлы сикәлтәләрсез җиңел генә үтмәгән. Бөек Ватан сугышы китергән авырлыклар якыннарын югалту ачысы. Аттай җигелеп эшләр булар барысы да 90-95 яшьләрен тутырганнарның башыннан үткән сынаулар. Әлбәттә яшәүче Фәхриева Гөлсинә Галимҗан кызның 90 яшьлек күркәм юбилее турында алдагы материалда. Сорманда туып үскән хәзер Әлмәттә гомер итүче Гөлсинә Фәхриеваның 90 яшьлек юбилеена кунаклар күп җыелды. Туганнары, якыннары, дусларыннан кала сәламәтлек саклау социаль яклау идарәсе җитәкчелеге Әлмәт муниципаль районы башлыгы Тимур Нагуманов. Алар юбилейларга истәлекле бүләкләр тапшырды, матур котлауларын да җиткерде. От всей души вас поздравляю с прекрасным юбилеем, самым красивым. Вам от нас букет цветов, самый красивый сегодня. Из Кремльдән, Мәскәүдән сезгә килде хат. Менә тәбрикләр сезне. Һәм безнең исеменнән тагын тәбриклибез сезне. Олы йөрәкле әби мондый хөрмәткә бик лаек. Бүген тормышының иплегенә баруына куанып гомер кичерүче Гөлсинә апа илебез һәм район җитәкчеләренең котлавына зур рәхмәтләрен җиткерде. Һәм кунакларга үзенең тормыш һәм хезмәт юлын сөйләде. Гаиләдә алар 4 бала үсә. Әтисе колхоз рәисе булып эшли, әнисе балалар тәрбияләү белән шөгыльләнә. Сарма мәктәбенең 10 сыйныфын тәмамлаганнан соң туганнарының династиясын дәвам итеп медицина институтына укырга керә. У нас родней, медиков было много, и друзья, семейные друзья были врачами. Уку йортын тәмамлагач, Әлмәт медсанчастька эшкә урнаша һәм гомере буе табиб-инфекционист, пенсиядә терапевт булып эшли. Предприятиенең атказанган хезмәткәре күп кенә медальләр һәм орденнар белән бүләкләнгән Гөлсинә апа озак яшәүнең сере физик хезмәттә. Ике улымны да, аныкларымны да шулай тәрбияләдем ди. Алар үз чиратында Гөлсинә апа турында эш белән дә, сүз белән дә ярдәм итеп торучы хөрмәтле һәм кадерле кешебез диләр. В меру строгая, правильная, справедливая, всегда. Шама белән кырыс, дөрес, гадел кешебезнең әбиебез. Без аның янына җәй көне кунакка еш кайта идек. Без һәр вакыт аның ныклы контроле астында булдык. Ул пенсиядә түгел, ә эшләгән чакта инде. У нее больно не забалуешь, когда объем у нас еще была не на пенсии. Алсу Нуриева, Милена Валиева, Марат Хлиуллин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүген шулай герой шагыйрь Муса Җәлил туган көн. Татарның горур улы үзенең патриотик рухтагы шигырьләре фашист концлагерьләрендә алып барган үрнәк батырлыгы белән тарихыбызга кирип калган бөек шәхес. Аның исемен мәңгеләштереп, төбәгебездә күп кенә авыл һәм шәһәрләрдә герой шагыйрь исемен биргәннәр. Күршебез Сарман районында эшчеләр бистәсен атаганнар. Калабызда шулай ук Муса Җәлилнең һәйкәле бар. Күп еллар яшәп килгән күркәм гадәт буенча аның иҗатын яратучылар, батырлыгына дан җырлаучылар шагыйрь туган көнне нәкъ менә бирегә җыела. Ә хәзер кыска вакытлы рекламага бүленәчәкбез. Аның артыннан ук безнең эфирда районыбызның мәдәният идарәсе начальнигы сайланды. Без инде халыкны китап укырга тартып китергә тиешбез. Әлмәт мөселманнары кеше хаҗдан кайтты. Әл-Харамга кергәндә дә, Мәдинә мәчетендә дә бүтән җирдә шундый нык тәртип, теш юк. Һәм эшлеклеләр дөньясында нинди яңалыклар бар? Реклама тиз узачак. Безнең белән калыгыз. Эшлекле дөньядагы үзгәрешләр белән Сишәмбенең традицион рубрикасында Алсу Нуриева таныштырыр.
Россия Федерациясы пенсия фондының Татарстан Республикасы буенча бүлегенең Әлмәт районындагы клиент хезмәте хәбәр иткәнчә, эшләми торган пенсионерлар гадәти график буенча 3 февральдән алып 5,9%-тан 8,6%-ка индексацияләнгән пенсия ала башлаган. Исегезгә төшерәбез, федераль законнардагы үзгәрешләр нигезендә Татарстанның 1 миллионнан артык эшләмәүче пенсионерының иминiyet пенсияләре өстәмә рәвештә 8,6%-ка кадәр индексацияләнгән иде. Бу Росстат мәгълүматлары буенча 2021 ел 8,4% тәшкил иткән инфляция дәрәҗәсеннән югарырак. Түләүләр автомат рәвештә башкарылачак. Алар артыннан пенсия фондына мөрәҗәгать итәргә кирәкми. 1 февральдән Россия пенсия фонды тарафыннан күрсәтелә торган социаль ярдәм чаралары да 8,4%-ка индексацияләнгән. Беренче балага ана капиталы февральдән 40,646 сумга арткан һәм хәзер 524,527 сум тәшкил итә. 2020 елдан башлап 2 баласы да туган гаиләләргә тиешле югары ана капиталы күләме индексациядән соң 693,144 сум тәшкил итә. Беренче балага ана капиталы алган, аннары тагын берсен тапкан яки уллыкка алган ата-аналар өчен дәүләт ярдәме күләме өстәмә рәвештә арта. Быел ана капиталына шундый өстәмә сумма индексация хисабына 168,606 сумга кадәр арткан. Татарстан Республикасы буенча пенсия фонды органнары тарафыннан 355,1 мең ана капиталы сертификаты бирелгән. Шул исәптән 2021 елда 31,2 мең. Татарстан фермерларының агросәнәгать комплексы белгечләреннән бушлай киңәш алу мөмкинлеге бар. Бу хакта Татарстан Республикасы Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгының матбугат хезмәте хәбәр итә. Фермерлык экосистемасында агроконсультант дигән бушлай сервис барлыкка килде. Аның ярдәмендә аграрийларның Россия дәүләт аграр университеты Климент Тимирязев исемендәге Мәскәү Авыл хуҗалыгы академиясе укытучыларыннан квалификацияле киңәш алу мөмкинлеге бар дип искәрттеләр министрлыкта. Фермерларны кызыксындырган сорауларга туфрак белеме, геология һәм ландшафт белеме, агрономия, биология, химия һәм радиология, үсемлекләрне саклау, яшелчәчелек, үсемлекчелек һәм болын экосистемалары, җиләк-җимеш үстерү, виноградчылык һәм шарап ясау кафедраларында эшләүчеләр җавап бирәчәк. Россия банкы төп ставканы кабат арттырды. Ул яна 1% пунктына артты. Бу хакта регуляторның матбугат хезмәте хәбәрендә әйтелә. Россия банкының директорлар советы 2022 елның 11 февралендә төп ставканы 100 базис пунктына арттыру турында карар кабул итте. Ул 1 елга 9,5% булды диелә хәбәрдә. Хәзер төп ставка 2017 елның март-май күрсәткечләренә кадәр үсте. Экспертлар фикеренчә, инфляция дәрәҗәсенең артуы аркасында мондый адым көтелгән булган. Үзәк банкның матбугат хезмәтендә хәзер үткәрелүче акча кредит сәясәте инфляцияны 4%-ка кайтаруга юнәлдерелгән диләр. Ставканың чираттагы тапкыр артуы 2021 елның 17 декабрендә булды. Ул чакта 8,5%-ка кадәр күтәрелгән иде. Быелдан башлап туендыручысын югалтучыларга иминiyet пенсиясен картлык буенча иминiyet пенсиясе итеп үзгәртү өчен пенсия фондынан мөрәҗәгать итү кирәк түгел. Яңа кагыйдә 80 яшькә җиткән гражданнарга кагыла дип хәбәр итә Россия пенсия фондының матбугат хезмәте. Фонд ай саен мондый кешеләрнең исемлеген әзерләй. Һәр очрак аерым карала. Әгәр үзгәреш пенсия суммасын арттырырга ярдәм итсә, белгечләр гражданны түләүнең башка төренә үзләре күчерә. Элегрәк моны кеше үзе гариза язса гына эшләп була иде. Финанс министры урынбасары Алексей Моисеев Россиядә криптовалюта базарына керүнең легаль алымы турында сөйләде. Аның сүзләренчә, моны банклар һәм биржалар аша эшләргә мөмкин. Бу хакта Российская газета яза. Моисеев искәртеп үткәнчә, Финанс министрлыгы тарафыннан тәкъдим ителгән криптовалюталарны җайга салу концепциясе буенча банклар һәм биржалар җинаятьчел юл белән алынган кремнәрне легалләштерү һәм террорчылыкка каршы туры турындагы законның барлык таләпләрен үтәргә тиеш. Легаль мөмкинлекләрдән файдаланырга теләмәгән кешеләргә карата тиешле чаралар күреләчәк. Инвесторларга килгәндә алар ике категориягә – квалификацияле һәм квалификациясез бүленәчәк. Алексей Моисеев билгеләп үткәнчә, криптовалюталарны тыю нәтиҗәсендә миллионлаган кеше закон бузучыга әверелер иде. Татарстан Республикасы 2021 елда тормыш сыйфаты буенча 10-нчы Россия төбәкләре рейтингында 4-нче урынны алды. Республика моннан 1 ел элек тә шушы баскычта иде. Былтыр исә ул үз күрсәткечләрен тагын да яхшырткан. РИА Новости агентлыгы үткәргән тикшерүдә шулай диелә. 2021 елда лидерлар бишлегендә бер төбәк кенә үзгәргән. Краснодар крае Белгород өлкәсен этеп чыгарып, 6-нчы баскычтан 5-нчегә күчкән. Калганнары Мәскәү шәһәре, Санкт-Петербург, Мәскәү өлкәсе һәм Татарстан үзгәрешсез калган.
Шунысы игътибарга лаек. 2020 ел белән чагыштырганда беренче өчлектә Мәскәүдә, Санкт-Петербургта Мәскәү өлкәсендә яшәү сыйфаты бераз начарайган, ә Татарстанда исә киресенчә, әлеге күрсәткеч уңай якка үзгәргән. Татарстан дәүләт автоинспекциясе республикада яшәүчеләрнең автомобильләрен теркәү яки машина йөртү таныклыгын алу өчен кабаттан онлайн языла алуларын хәбәр итә. Системадагы үзеклекләр бетерелгән. Хәзер гражданнарны кабул итү гадәти режимда эшли. ЮХИДИ әлеге уңайсызлык өчен гафу үтенә һәм тиешле хезмәтне ала алмаган татарстанлыларның бүген һәм алдагы атна дәвамында янә дәүләт автоинспекциясе бүлекчәләренә мөрәҗәгать итә алуын белдерә. Эш режимы соңгы мөрәҗәгать итүчегә кадәр озайтыла. Кванториум балалар техник иҗаты үзәгендә Әлмәт муниципаль районының мәдәният идарәсе җитәкчесе вакантлы вазифасын биләп торуга ачык конкурс булды. Бәйге 2022 елның 13 гыйнварында игълан ителгән иде. Конкурска 5 кандидат гариза бирде. Алар шәһәрнең мәдәни тормышын үстерү концепциясын тәкъдим итте. Мәдәният идарәсе начальнигын сайлау утырышында конкурс комиссиясе әгъзалары, шулай ук Татарстан Республикасы мәдәният министрының беренче урынбасары Юлия Адгамова, район башлыгы урынбасары Марат Гыйрфанов, башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Светлана Лаптева, Әлмәт драма театры директоры Фәрида Исмәгыйлова, иҗтимагый оешмалар һәм масса күләм мәгълүмат чаралары вәкилләре катнашты. Только вот отдельно рассматривать или только музыку, или только музей невозможно, потому что это все взаимодействует хорошо в комплексе, когда человек и видит картинку, и слышит музыку, и вот все, что вокруг его окружает, это достаточно хорошо воздействует на всю аудиторию, которая находится на том или ином мероприятии. Мәдәният идарәсе начальнигы вазифасына дәгъва кылучы һәр кеше, алар 5 үтеләр. Бәйге комиссиясендә шәһәр һәм район мәдәниятен үстерү буенча үз тәкъдимнәрен җиткерде. Шулай ук заманча тенденцияләргә һәм идарә итү чишелешләренә кагылышлы сорауларга җавап бирде. Мәдәният өлкәсендә без инде үзебезнең китапханәләргә дә басым ясарга тиеш, андагы фондны зурайту кысаларында финансирование табып һәм без инде халыкны китап укырга тартып китерергә тиешбез. Комиссия утырышы нәтиҗәсендә 3 кеше сайлап алынырга тиеш, әлегә аның киләсе этабы тудыру турында карар гына кабул ителде. Радифа Нигъманова, Марат Халиуллин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Сауд Гарәбстаны хакимияте 1 гыйнвардан Спутник V дозасы белән вакцинацияләнгән чит ил кешеләренә илгә барырга рөхсәт итте. Бу карарны Россия һәм Бәйсез дәүләтләр берләшмәсенең башка илләреннән миллионлаган мөселманнары көтте. Чөнки коронавирус пандемиясе башланганнан бирле алар Мәккәгә һәм Мәдинәгә хаҗ кыла алмады. Кеше хаҗ гомрә кылган беренче хаҗилар туган якларына исән-имин кайттылар да инде. Алар арасында әлмәтлеләр дә бар. Гомрәдән кайтучы әлмәтлеләр бер-берләрен сагынышып, калабызның Базилик кафесында очрашасы булдылар. Изге Коръән аятларын укудан башлаган мәҗлестән соң хаҗ кылучылар хатирәләрен яңартты. Әлбәттә, пандемия шартларында беренче чиратта ул хаҗиларның куркынычсызлыгын тәэмин итү белән бәйле. Мәккә һәм Мәдинә мәчете эчендә кабул ителгән профилактика чараларына сокланышлы, ди хаҗилар. Бүгенге көндә Мәккә шәһәренә, Мәдинә шәһәренә гомрә кылырга керер өчен тәвәккәлнә дигән приложениены скачать итәргә кирәк. Шушыны урнаштырганнан соң шуның белән генә керттеләр. Башта Әл-Харам мәчетенә полицейскийлар бик нык тикшереп керткәннәр, ягадан инде аңа игътибарда бетте. Безнең ул QR кодларны бик тикшермәделәр. Һәм инде Аллаһ Тәгалә хатын-кызларыбызны безнең бик зурлады бу гомрәгә баргачтан. Иратлар безнең 2-3 этаждагы таваф кылдылар. Без беренче хатын-кызларның барсында Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән беренче этажда таваф кылдык. Гомрә кылудан тыш әлмәтлеләр шулай ук Мәккә һәм Мәдинәдә җәүле экскурсиядә булып, тарихи урыннарны якыннан өйрәнү бәхетенә эрешкән. Рәхмәт яусын хәзрәтләребез, гел бергә булдылар, гел вәгазь, гел ашау шундый яхшы көйләнгән. Хәзер элеккегә караганда да тәртип бөтен җирдә, Әл-Харамга кергәндә дә, Мәдинә мәчетендә дә бөтен җирдә шундый нык тәртип, теш юк, шул хәтлек нык тәртип, ашаулар да, яшәүләр дә шул хәле яхшы әзерләнеп көтеп торганнар безне. Күп кенә әлмәтлеләрне Сауд Гарәбстанындагы чисталык, зур территорияләрне санитар эшкәртү сокландырган. Һәр хаҗига бүләк итеп зәмзәм суын биреп җибәргәннәр. Моннан тыш һәр кем үзе белән бик күп тәэсирләр алып кайткан. Алар белән хаҗилар ислам нуры тапшыруында уртаклашачак. Тапшыру 25 февральдә 20 сәгатьтә эфирга чыгачак. Радифа Нигъман вә Хасан Шина Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Бүген 15 февральдә күрнекле җырчы ТАССР һәм РСФСРның халык артисты Илһам Шакировның тууына 87 ел. Тумышы белән ул элеккеге Сарман районы, хәзерге Тукай районы Яңа Бүләк авылыннан. Ул 1960 елдан башлап Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясендә эшли. Аңа 59 ел гомерен багышлый. 1970 елда Татар халык җырлары дигән концерт программасы өчен Габдулла Тукай премиясе бирелә. Илһам Шакиров Кара Урман, Зиләйлүк, Тәфтиләү, Әллүки, Хуш авылым, Сандугач, Сарман, бик еракта идек без. Бер алманы 5кә бүләйек, Әдрән диңгез, Идел буе кайнар һәм башка җырлары белән танылды. Халкыбыз истәлегендә аның моңы мәңгегә калачак. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хәсәншина һәм монтаж операторы Динара Гайнутдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыйк.